Ты что волосами сделал? Ну перестань, Робин, давай начнем. Давай. Ну, очень красиво. Не надо, ты специально так сейчас говоришь, чтобы я улыбалась. Давай. Между прочим, изменил садом. Вот так. Давай, Эйде. Субханаллах. Ты записываешь, да? Эйде кім исәләшә беренче бабай? Давай. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yes! Assalamu alaikum cemaat. Selam dostlar. Başlayalım. 18 dekabrda bizning büyük artistimiz SSSR'ның, Россияның халық клоуны Юрий Никулинға 100 яш толған булыр. Менә нәрсәләр әйтә аласың син әлеге артист турында, Юрий Никулин турында? Иң шәп артистларның берсе, минемчә. Килешәм һәм Аның кебекләр бар микән хәзер? Менә хәзер әгәр дә без үзебезнең артистларны, күз алдына китерсәк, мәсәлән, Хабенский, безнең шәп артистлар, Безруков, аңа тиңнәр юк дибез. Ләкин килешәсеңме, менә бу безнең совет заманындагы артистлар барыбер үзгә урын алып торашлар бит. Әлбәттә. Аларны һәркем белә, аларны һәркем ярата. Менә Никулинны яратмыйбыз дигән кешеләр юктыр ул минемчә. Шулаймы? Әйтеп кенә карасыннар инде. Булай дип әйтергә дә куркыныч хәтта. Әлбәттә, бу әллә ничек булып китәчәк инде. Юрий Никулин минем яратмаган артистым дисә инде, аның үзенә дә хәтта начар булып китәчәк бит. Шундый башы авыртачак, шундый ойрызы белән авыртып китәчәк сразу, беләсеңме? Менә мин башта әйткән артистлар, мәсәлән, шул Хабенский, Безруков, анда башкалар, аларны чынлап та аларны яратучылар да, яратмаучылар да бар. Менә безнең совет чорындагы артистларның феномены нәрсәдә икән? Аларны һәммәсе дә яратты һәм яратачак. Менә шушы феномен нәрсәдә? Аларның үзләренең кешелекле булуында, гади булуында. Бик гади булу. Һәм шундый кызыклы гына биографиясеннән, Юрий Никулинның биографиясеннән, автобиографиясеннән шундый кызыклы бер мәгълүмат. Фронттан кайта Юрий Никулин 7 ел хезмәт иткәннән соң. Кайтып, телефон янына килеп, шалтырата. Әти, Юрка бу, кайттым мин ди. Кайттыңмы? Ярый, 2 сәгатьтән соң синекләр уйный диде. Үлгәрәсеңме? Трубканы куйды, бу шапты, әти әнисе белән күрешеп, әтисе моңа, оказывается, билет алган була. Спартак белән Динамо матчына. Ул Динамо өчен җаната. Күрәсеңме ничек? Ул әллә икенче таймга өлгерә инде, ләкин өлгерә һәм командасы җиңә. Сугыштан соң инде, күрәсеңме инде, шундый теге. Гаҗәеп легендар шәхес. Бәк легендар шәхес. Менә минем яңалыгым беләсеңме, Роберт? Юрий Никулин дәрәҗәсенә үк бәлки күтәрелмәгәндер дә, улаймы? Ләкин шулай ук бик талантлы һәм билгеле актер турында булачак, ул Леонардо Ди Каприо турында. Вай, тамырлары бит аның Россиядан бит. Леонардо Ди Каприо бер басмага үзе хәбәр иткәнчә, Бозлы күлгә сикереп, бер шунда суда батучы этне коткарган икән. Менә шулай. Мондый видео язмалар хәзер еш очрый. Минем лентада, Instagram лентасында һәм кайфны күтәрә. Карыйсыз икән, мәсәлән, төшеп китә икән теге суда, буз өстендә, буз катмаган аның теге, калган буз өстендә йөгереп йөргәндә шунда бата да һәм күреп алалар моны. Берәү генә түгел анда, хәтта анда шундый шылбыр төзелеп кешеләр этне коткаралар. Матур күренеш. Беләсеңме, комментарийларда да моңа игътибар итәләр. Әлбәттә, Ди Каприоның бит тиздән яңа фильмы чыгарга тиеш. Шуңа күрә, премьерасы булырга тиеш. Шуңа күрә дә менә шушындый яхшы гамәлләре белән ул менә мактанырга булган диләр. Хайп ясый инде, аны хәзерге тел белән әйтсәң, Миндә киләсе яңалыкка тукталасы килмәде ул яңалыкта, ләкин ишетәсең инде. Хәзер бөтен ленталарда шуның турында гына сөйләделәр инде. Нәрсә турында икән ул? Карыйга әле синең лентаңда нәрсә бар икән? 2021 елның 11 маенда Илназ Галәвиев 175-нче гимназиягә һөҗүм итә. Аны тоталар инде, тукарлыйлар әлбәттә, һәм ничә ай үткәннән соң Илназ Галәвиев әле яңа гына атна уртасында үз гаебен таныды. Һәм имеш зыян күрүчеләрдән гафу үтенде. Менә
Әлеге видео язманы көрдің ме сен, журналистер, Илназ, Антоша қолтыры қот, Илназ, тебя там кормят. Сенің анда қандарың нормально. Бұл нендей сұрауларсың енді. Мен шоқ қаттым әзгені журналистің. Журналист құрқа. Шыл сұраулар бере. Ғымымен білі бұл ғафу өтіну қазір кімге керек деген шылайын. Бұл тұрда недір айтып та бұл мүшін ки бұл гимназияда хәләк болған балалар арасында менің танышларымның да бір туған сіңлісі оқыған еді. Шуңа күрә мындай югалтуларны бер нинди дә ул әгәрдә көн дә гафу үтенеп торса да, инде хәзер мәгънәсе булмаячак. Таныды. Шунысы менә мөһим бар үз гаебен таныды. Таныды микән ул, әллә утыртканга күрә таныды? Әллә инде таныттылар микән? Әйе. Менә шунысы менә безгә. Гафу үтенергә мәҗбүр булмаган микән бу, әллә бу ихлас сүзләр булган микән? Аның бусы инде башка сорау, ләкин аны гомерлеккә утырттылар дип ишеттем. Менә Гомерлеккә. Роберт, син яңа елга нәрсә алырга теләр идең бүлеккә? Һәм сиңа гомумән бүлек бирәләрме? Дәүләт дисең бу? Юк инде, кем булсын шунда? Күрәле, нинди бүлек теләр идем мин хәзер. Давай. Син, беләсең, машина кирәк, нишләтәсең? Ниндине алырга теләр идең бүлеккә? Хәзерме? Әйе. Менә Лада да ярыймы? Ярый. Бирегез әле. Бирегез әле, пожалуйста. Юк, әле прикинь, син Лада да ярыймы? Юк, Лада ярамый. Дурак, монда сиңа бушлай бирәләр бит. Ярый икән. Шунда рәсеп тәмин. Әйе. Бисәләр әлбәттә алыр инде. Яхшы. Син менә икенче сорау, бүлекләтә алырга теләр идеңме, акчалатамы? Син миңа кара. Нинди вариантлар тәкъдим итәсең? Юк, син уйлама. Монда суммасы берекме шулай? Ваз бәясеме? Шулай булсын ди. Ярар, әйдә, анысы мөһим түгел. Акчасын алыр инде. Акчасын. Ни өчен? Чөнки ул акчага син башта алмас идең. Алыр инде. Шул акча тегене түләп, кыйбатлысын алыр инде. Кредит кабылыр. Менә күрдегезме, инде хәйләкәр кеше бу. Синең кебек хәйләкәр россиялеләр 20% икән. Менә нәкъ шуның кадәр кеше яңа елга бүлекне акчалата алырга теләр иде. Менә шулай. Күземдә акча долларны булырга тиеш знагы. Менә шул. Син үзең нәрсә алырга теләр идең? Миңа Машинамы, акчамы? Миңа аның акчасы белән бүлегеннән кала игътибары кадерлерәк. Шунлап. Все, мондан соң тапшырыны ябабыз. Юк, шунлап шулай бит инде, Роберт. Сине менә хөрмәт итеп, сиңа кемдер менә үз кулыннан ясалган чыршы рәсеме бүләк итсәләр дә, барыбер кәефне күтәрә бит инде. Әлбәттә, тукта, менә мәсәлән, мен мондан студияда чыгам да, миңа киләләр әйтәләр, Роберт, бу синең машина бүләк итә миңа, Мин башта, тукта, мин син кем? Нәкъ син теләгән кып-кызыл. Юк, мин кызыл түгел инде. Син теләгәнде. По Фрейду, ишеттегезме? Кызыл машина теләй. Кызыл машина теләй. Не, чыгасың да монда студияда, неме сиңа бүләк итәләр. Менә син Роберт Исламов, мен әйтәм, мин Роберт Исламов, мен сиңа ачкыч Лададан. Мен әйтәм, тукта. Бу инде тегене машинага карый дип уйлый бит инде. Мин ачкычын алды. Син кимсең, дустым? Кирәле бер кычаклыйм. Кирәле бер кычаклыйм. Шорты материалың, ачкычын, машинасын. Менә бит кара ничек игътибар итә миңа, әйбә. Аңлый торам иш түгел бу. Машинада потом беренче чыкты. Кайсын электр. Мен сине хәзер Арчага алып барам. Арчага? Ой, Арчага дидеңме? Арчага. Яхшырак җир юкмы? Аллада бит Арчадан кала җиргә бармыймы? Кара, гүзәл кара дишле. Гүзәл. Синең яраткан хайваның. Атлардыр. Минем дә атлар. Ләкин менә болыннарда, кырларда йөгерә торган атлар, әйме? Матур атлар. Менә балмын уртасында йөргән атлар. Сине кызыксындырам әзгенә булса да. Мин бу яңалыкны күрдем инде, укыдым мин аны, әйме, Роберт. Бу гаҗәп бу. Безнең тамашачылар беләдер инде ни турыда сүз барганын. Шулай бит инде. Авылдан килгән бер әбигә аныгын шушы ат янында фотога төшергән өчен, шушы ат киемен дип әйтгәндә, әйме, килгән егет бәйләнә башлый. Алаша диеп әле. Алаша. Юк, тукта, бәлкем биядер ул, әйме, кем белә аны? Теге, гамәлләре биянеке кебек, әйме.
Шул буларның артларыннан йөри. Акча Акча сорабайм. Тегеләр акча юк диләр. Бу әйтә инде буларга. Тагда удалите бетереп атыгыз ди. Тегеләр бетереп аталар ди. Юк, сез бетереп атмадыгыз ди теге саваты. Бетереп атмадыгыз. Кәрҗинегезне карагыз әле. Кәрҗиндә кылды. Бездә кәрҗин юк. Юк, менә кара да, закон ягыннан караганда, ул менә аны таләп итәргә хокуклы идеме? Мәсәлән, кешенең телефонында фотосын Булар бит инде кешесенә карап күрәләр бит. Булар бер нәрсә дә эшли алмый. Булар димәк бәйләнәләр инде. Без берәсен ничек булардан атмазбыз итәбез. Минем дустым. Син әгәр дә булар бу бик кызык. Вообще кызык. Без белән мәсәлән барабыз. Без мәсәлән булай барабыз. Ул минем зургына бер дустым шулай барабыз ди, әмма экран гына. Тегесе килә безнең янга. Давайте обнимемся ди. Минем дустым берәсе дәшә диде. Я с геями не обнимаюсь. Это я не гей, да-да, видно же, что гей же. Она говорит, я не гей, кытырына, бұл күлесі күлесі. Соң әлбәттә сіз әлләнеләр әйтә аласыз, син бит бокска йөрисең. Ғорурланып былай башын күтәреп. Güzel. Күндә Күтмәгән син бит Һәр тапшыруда шуның турында сөйләйбез. Син бит тапшыру саен шул турында ассызыклап куясың, боксер дип. Монысында не, аны теләгем юк әйтергә. Монысында син әйтте. Хатуры киләйин, я мен бокска Һәм чираттагы яңалык. Әлеге дә баягы коронавируска каршы вакцина белән бәйле булачак. Хәзер аны менә яшүсмерләргә дә 2 этапта ясата торган булачаклар дигән хәбәр булды узган атнада. Фидурдың бу вакцинациялар шәтәсе. Ясаттык битенде нәрсәләр кирәк. Ясаттык бит тагын икән. Я, балаларга дисеңме? Балаларга дигән яшүсмерләргә ясата башлаячаклар. Димәк, Принудительный түгелме? Юктыр инде. Юктыр инде. Башта юктыр инде. Шунысы кызык, беләсеңме, Роберт? Бу бит инде безнең яшүсмерләрне әле дә теләсә кая кертәләр. Һәм менә бу вакцинаны алар әти-әнисе рөхсәтеннән башка ясатырга тиешләр. Ләкин балага 15 яшь бар икән инде, әти-әнисе рөхсәт итмәсә дә, каршы булса да әйме, бала үз теләге белән бу вакцинаны катата алачак. Әгәр дә теләген белдерә икән, әти, әни, мин ясатам. Улым, берсегә кирәк. Все булды. Миңа 15 яшь. Миңа 15 яшь, сез миңа монда баш миюмны тегене кәтмәнләп утырмагыз. Роберт, безнең яңа елга кадәр ничә көн калды әле? Так, 11. 11 көн калды. Син якыннарыңа бүләкләр алып бетердеңме әле? Юк, Син акчаны бирәсеңме? Мин акча да бирмим, мин бүләк тә бирмим, мин менә шундый менә кыргыз усал. Мин. Рәсемдә ясамыйсың? Баксаң, мин ясадым рәсем аларга. Былтыр. Быелда шул рәсем ярап тора ди. Төсләре уңмаган микән әле аның? Башта тикшерәм, ул теге рәсемнәрен саклап калдырдылар микән алар? Соңсырам. Бу яктан тикшерәләр икән. Кызларым минем. Кая мин былтыр бүләк Былтыр ясаган чыршым кайда? Юк, рәсемем. Китереп бирәләр миңа. Карыйм. Нинди шәп, матур рәсем диям да аларга. Мәгәр сезгә яңа рәсем. Шул рәсем, ләкин теге яңа төсләр булды. Үзе яңа елга машина алырга тели бүләккә. Аны миңа беркемдә бүләк итми, шулай юк. Гомумән синдә менә яңа ел кәефе бармы әле, Роберт? Беләсеңме ничек? Яңа ел кәефе минем шул бер 25-ләреннән башлана. Беләсеңме ничек? 26-сыннан менә, 26-сына шулай күчә. Син тәнтә музыка уйный башымда шай. Син тәнтә трик-пап җигәр бирмим дим шулай. Гомумән әгәр дә сез урамда биеп йөрүчемне шулай та-та-там дип биеп йөрүче Робертны күрәсез икән, бер дә аптырамагыз. Димәк, аның яңа ел кәефе. Яңа ел кәефе башлаган. Монда нишәтәсең инде? Монда бары тик миңа карап шулай йөгереп йөри башлыйсың. Ля-ля-ля. Ярый, саубуллашыктыр, әйме? Uzun. Сүзнең Кыскасы. Uzun сүзнең кыскасы, әйме? Сау булыгыз. Сау булыплар турыгызла сез. Кыскасы шуның. Сау булыгыз. Ассаламу алейкум.